إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه غلملرنى يوقتان بار قылып безне үзенең күп мәгънә санасак та санап битерә алмаслык сихрмәтләрендә киң-киң нигъмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау ва алуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән, безгә Аллаһының рәхмәтен алып килгән сөекле пәйгамбәребезгә күңел төрләребездән чыккан дуаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, аның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан тыйылыгыз. Аллаһ Тәгалә Әл-Имран сүрәсенең 102-нче аятында әйтте: "Я айюхәлләзина аману таккуллаһа хакка тукатиһ" ولا تموتن الا وانتم مسلمون اي иман китергән бәндәләр Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм мусламан булмаган хәлдә үзегезнең мусламанлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Газиз кардәшләрем, бүген сезләргә сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең олуг бер хадисен бәһәсен бәяләп бетергесез нәсихәтен укып китәсем килә. Әлеге хәдисне безгә Джабир исемле сахаба җиткерә, Аллаһ аннан разый булсын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: "Әл-мөэмину яәләф ва юәләф ва ла хайра фи мән ла яәләф ва ла юәләф". Моның тәрҗемәсе: Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: "Мөэмин кеше, иманлы кеше яәләф, ягъни башкалар белән дуслашып яши. Башкаларны ярата, аларны якын итә һәм башкалар да аның белән дус була. Башкалар да аны якын итә, ярата. Ва ла хайра фи мән ла яәләф ва ла юәләф". Һәм әгәр дә кеше башкалар белән дус була белмәсә, һәм башкалар да аны дус итәселәре килмәсә, ул кешедә хәерлелек юк диде. Юк ул мөэминдә хәерлелек диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Әлеге хадис, мөхтәрәм җәмәгать, бу минбәрдән дә, башка минбәрләрдән дә тәүге мәртәбә, беренче мәртәбә зикр ителми. Юк, бу хадисне без еш искә алабыз. Әмма ләкин үзара тормыш иткәндә, бергәләп аралашып яшәгәндә бу хадисләрне тагын да күбрәк искә алырга кирәк икән. Безнең арабыздагы кардәшлегебезнең бик зәгыйф булуын, үзара мәхәббәтнең бик салкын булуын күреп, безгә бу хадисләрне күбрәк укып, күбрәк искә төшереп, мәхәббәтләребезне яңартырга, кардәшләребезне ныгытырга кирәк икәнлеген аңлыйсың. Һәм әлеге хәдистә сөекле пәйгамбәребез безгә бөек бер сыйфатны җиткерә. Ул да булса өлфәт. Өлфәт дигәч, күп вакытта бездә ир исеме искә төшә. Өлфәт дигән исем бар, әмма өлфәт, өлфәт мәхәббәт дип имамнар дога кылалар никахта. Раббым Аллаһ яшьләребезнең йөрәкләренә өлфәт мәхәббәт бирсәң иде дип. Өлфәт ул җәмәгать, ул бер-береңне якын итү, ул бер-береңне дус булу, ул бер-береңне ярату, ул менә шушы бердәмлектер. Һәм калбында иманы булган кеше ул башка белән дус яшәргә, һәм башкалар да аның белән дус булырга тиешләр. Ә кешеләр белән дус булу өчен, мөхтәрәм җәмәгать, кешеләрне ярата белергә кирәк.
аларның хакларын кайгыртырга һәм ул хакларны сакларга кирәк. Шуңа күрә иң беренче сөйкле пәйгамбәрбез нәрсә диде? Әл-му'мину яәлеф диде. Ул ярата, ул дус була белә. Ни өчен ярата? Чөнки аның йөрәгендә булган иманы Аллаһының мәхлукларына карата да рәхимле булырга шакра һәм аның күңелендә башкаларга карата шафкатьлелек хисләрен уята. Чөнки Аллаһының рәхмәтен алмас кеше, әгәр үзе дә Аллаһының мәхлукларына рәхмәтле булмаса, рәхимле булмаса, шафкатьле булмаса. Имам Тирмизи риваятендә килә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дигән? Башкаларга карата ар-рахимун ди. Ягъни башкаларга карата рахимле булучылар ярхамхумур рахман. Рахимле булган Аллаһ та аларга рахимле булар ди. Башкаларга рахимле булган кишиләргә карата Аллаһ рахимле дә, ягъни рахимле Аллаһның исеме үз рахмәтен салыр дигән һәм мондый хадисләр җәмәгать алар бик күп. Без аларның берсен генә искә алдык. Һәм кайбер кешеләр алар үзенә якын булган, дус булган, туган булган, үз гаиләсе булган кешеләргә бик рәхимле кебек тоелалар. Әмма ләкин шит кешеләргә карата еш кына аларны кырыс, хәтта явыз итеп күрәсең. Ләкин Аллаһның дине безнең күңелебездә рәхим, шафкат тәрбияләгәндә синең якыннарыңа гына түгел, якыныңны күргәч елмайып, шит кешене күргәч каш җыярга түгел, синең рәхим шафкатың башка, сиңа шит булган, сиңа таныш булмаган кешеләргә дә таралырга тиеш. Шуңа күрә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Җанымның хуҗасы булган Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди. Ла йадхулул дженнете илля рахим ди. Жәннәткә ди, рәхимле кеше генә керәчәк ди. Әгәр дә кеше рәхимле булмаса, аңа жәннәт юк. Жәннәткә рәхимле кеше. Шул вакытта сорадылар: "Я Расулалла, куллуна рухама. Без барыбыз да рәхимле бит инде" ди. Хатынны яратам, балаларны яратам, әти-әнине, дусларына, күршенә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Юк" ди. Сүз синең якыныңа карата рәхимле кеше турында түгел ди. Ә бар амматун нас бар кешеләргә карата рәхимлелек турында бара ди. Шуңа күрә мин кеше рәхимле. Һәм ул кешеләрне ярата, һәм ул кешеләргә якыная. Һәм нәрсә? Ул мин кеше кешеләр белән дуслаша, аралаша, якын итә белә. Һәм юләф диде. Аның белән дә башкалар дус булалар ди. Мөхтәрәм җәмәгать, бик мөһим сифат синең яратуың гына түгел. Сине дә яратырга тиешләр. Син кайтып хатыныңа матурым, борчылма. Мин сине бик яратам. Ә хатының сине күрә алмый. Ни өчен? Чөнки син явыз, чөнки син аның хакын үтәмисең, чөнки син аны кайгыртмыйсың, аның каршындагы бурычларыңа салып таптыйсың, аны кимсетәсең, ләкин әйтә, мин сине яратам, ә ул сине күрә алмый. Бу дөрес түгел. Бу аның синең аны яратуың сиңа бер нәрсә бирми. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Яләф. Ул да башкалар белән дус ди, башкалар да аны ярата. Башкалар да аңа якыная, тартыла. Һәм мөминнең үз-үзен тотышы, аның тәрбиясе, аның әхлагы нәрсә? Башкаларны үзенә тарта. Җәлеп итә. Балга кортлар җыелган кебек, мөмин ул кардәшләрен үзенә тартып торырга тиеш. Үзенә якынайтырга тиеш. Ни өчен? Кешене яраталар. Ни өчен? Кеше табигаты икенче бер кешенең табигатенә якыная. Чөнки ул анда ниндидер хәерлелек күрә. Чөнки ул аның йөзендә нур күрә. Карале, аның йөзе бигрәк нурлы диләр. Шулай бит. Нурлы йөзгә башкалар тартыла. Ни өчен? Аңа та, чөнки аның күзендә нур күрәләр. Ни өчен аңа тартыла? Чөнки ул ихластан елмая белә. Ул үзенең кардәшенә садакасын бирә. Тәбәссумука фи вачхи ахика садака. Кардәшеңне күреп елмаюың нәрсә? Садакадан китәр ди. Мин аны еш кабатлыйм. Бәлки аларның тормышларында ниндидер проблемалар бардыр.
Деген психологлар яраталар битне, детский травмалар бар да деп, әй. Ләкин кой бер кардәшләргә карасаң, елмайып та карыйсың шулай. Байып тирп тә карыйсың, теге күзен тотып булмау, ул сиңа душманына караган кебек карый. Син аңа нәрсә эшләдең микән? Бу бит кардәшеңнең хакын үтәү түгел. Мин бит аңнан акча сорамыйм. Елмайып кына китим дә шатланып. Әй, проблемаң бар икән, әйдә дога кылабыз сиңа. Әйдә ярдәм итәбез, ләкин нәрсә? Kardeşinle kurup yılmayın sadaka bulur dey. Kimdir aytır? Bigrek ansat. Bigrek jingiliken. Akşada çıkarası yok. Yılmayıp kona iresi dey. Bilesiz mi cemaat? Kup kışıga senin akşan gerekmeyin. Kup kışıga senden akşanını çıkarıp birsen, ol sena rencirge mümkün. Hatta mine biz indi bir yılga yakın muhtajlarını aşatabız. Muhtaj gaylelerini izleyibiz. Elhamdülillah bu Allah'ın rahmeti, bu bizning qardashlarimizning tirishligi bilan bugun biz kelib yetdik. Biz kun sayin 500 kishi ishlatamiz Qozonda. Amdi hukumat, davlat ishmalari bormi ekan hali? Ha, biz qardashlar bilan 500 kishi, bizning tilagimiz 1000 kishiga yetu. Lekin bilasizmi? Qoyadir kishi ishlata boshlagach, eng birinchi kelalar yotib bo'lganlar to'g'ri. Ular ana tiginda qorab turalar. U 3 martaba o'tib ketadi, 4 martaba kelmiyor. Onun problemi семьясында, onun oqşası yok. Bugün bir 8000 pensiyaga yaşayışlar var. Ol abi kelmey, ol kita, lakin bir gün ol kile. Hem onu yılmayıp, qarşalsan, rizığın, halal rizıqını bersen, ol akırınına kile başlayı. Şuna kura kub kişi, ol senin malını kabul etmeske de mükken. Lakin senin motor etip yılmayı oğan, ol bütün kişi gavde. Şuna kura Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerse dedi? Sen uzunnin malın bilen, oqşan bilen. Кишләрнең ризалыгын кәсеп итә алмассың ди. Ты не сможешь заработать довольство людей своим имуществом ди. Әмма күлеш йөзең белән ди. Син кишләрнең күңелләрен ала аласың ди. Шуңа рохшан бүтән кешегә җитмәс. Бүтән кешегә үтмәс. Ә синең матур итеп елмая белүең, әйе, менә монда басып тора барадаты, мәмүн хатлык сакал белән мужик, әйе, һәм ул елмаеп тора, бүтән кешегә бирә. Bilesin, koy bol urus abileri kileler de, a možno tibe svişku postavim diler. Şuna kure, nerse, ol İslam'ını dağıvat etu. Senin yüzün, senin, aytan bit, senin akşan bütün kişiye jitmeyecek. A yüzün jite. Şuna kure, Müslüman, ol duz, hem anı da duz iteler. Anın edebi, terbiyesi işin. Hem cemaat, mine bu kişilerini nişik kesip iterge, mol bilen mi, kileş yüz bilen mi digende, İn hayırlı ustaz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ol özining şakirtlerin deb aytabiz indi, oquvchilarini nişik jalb etdi. Ol har urunga har usulun qo'llandi. Ol bildi, kimnidir mol bilan aldı. Ol aldı shunday qabila boshliqlarini kutular bo'lak etib, soriqlar, sıyırlar bo'lak etib, tiglar qaytib İslamni qabul etigiz dedi. Bu mana bu Allohning dini deb bilamiz sıyırdan mol bilan keldilar, mol ashat keldilar dinga. Әбіле біз көп мі кіші Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямға сарық дие таратып түгіл. Ғанимет малы біле түгіл. Өзінің тәрбиесі білен алды. Шуңа көрә Аллаһ Тағала Құран-ы Кәрімде нәрсә ди? Фабима рахматин мин Аллаһи линталахум ди. Аллаһының сиңа булған рахмәте білен син кішілерге йымшақ болдың ди. Валау кунта фаззан. Әгәр дә син дурфа булсаң, менә җәмәгать татар телен өйрәнегә әле. Если бы ты был грубым, дей. Грубость ол дурфалық. Кайбір кішіге айтылар, бигрек дурфа кіші бұ дейлер. Әгер де сен дурфа болсаң, ғалидал қалби, қатқан бәғірлі болсаң, жистака сертный болсаң, Аллах нәрсе дей, лән фадду мин хаули. Бүтін кіші сеннен қашы бітар еді дей. Сенің артыңнан бармаслар еді дей. Шуан көрі Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям өзінің нұрлы езі білен алды. Күп мі кішілер, аның турында күп мі ғайбет, күп мі бұқтан, ол сиқыршы, ол ялғаншы деп, ішіткеннен сұң, тұқтайлы, шол ялғаншының барып бір езін ғына көрейм әлі деп, келгеш, бұ езді ялған болырға мүмкін түгіл деп, күп мі кішілер иманға келділер. Нәшуа көрі мұқтарым жемағат, Аллахның елшісі, мұна шулай кішілеріні тартып тұрды. Хам бүгін жемағат, біз Шул байрақны көтеріп барабыз. Құран дейбіз, сүннет дейбіз. Әмме өзіміздің еш қана дұрфалығымыз білен. Біз
tərbiyəsizliyimiz bilen kişilerini məşiddə yaxın aytı dügül, məşiddən, Allah'ın dinindən yarağa aytabız. Hatta cemaat biz imamlar, min kişini sügürgə jiyilmeyin. Biz məşid xizmətkərləri, qay vaqat kilip kürəsin, subhanallah, şundi matur məşidlər var. Arhitektorlar şundi itib yasağanlar, padretçiklar, sponsorlar, şu kadar oxşalar birgənlər, kilip kürəsin, nindi matur. Kişi, o bit birinci tapqır kirgen kişi, o bit biz sizden bile künge neşe mertebe məşidke kirib yerleştik. Birinci tapqır kirgen kişi, şaq qata qajib beni, qoran indi, matur jir. Bir mənli məşidinin babayı kilip çıxab. Ey, oya kiyimin dürüst salmadın son. Ey, mında basma, mında oturma, qaya nas kiyin, qaya fələnin, qaya tügənin deyip, nərsə? Tüge kişinin yüzün, kuz olundağı bütün maturluq, nərsə? Yuqqa, şığa. Ol, minə şuan kore mıxtarım cemağıt. Muhtaram cemaat, biz özümüznün terbiye biz bilen, biz özümüznün mana şuşa sikli peygamberimiz bizge üretken halkımız bilen kişilerini jalip iterge, yakın iterge diyeşbiz. Hem cemaat ülfet, mana bu ülfet Müslümanlar arasında şuşa dostluk, şuşa birdemlik ol Allah'ının bizge bulgan nimeti. Hem biz kıyamet gününde ol nimet için cevap veririz. Enfel suresinin 63. ayetinde Allah Teala aytı: "Ve ellefe beyne kulubihim." Allah alarının yüreklerini dostlaştırdı. Küp mağasırlar, garipler düşman buldular. Kabile bile kabile soğuştu, uş aldılar. Ama Allah alarını birleştirdi dey. "Lev enfaqte ma fil ardı cemi'an ma ellefte beyne kulubihim." Allah Teala aytı: "Eğer de sindi yerde bulgan bütün baylıkını birsen de alarga dey. Sen alarının yüreklerini dostlaştıralmaydın dey. Belki, velakin Allah'a ellefe beynahım. Allah alarını dostlaştırdı dey. Allah gizzetli hem hikmetlidir. Şu an kura cemaat, ülfet ol Allah'ın nimeti. Hem namında bir iki güne söz etesim ki, ülfetlilik sıfatın birek de jitekşiler üstünde. Çünkü muhterem cemaat, küp vaqtta başkalarına qarata təkəbirlik kursete. Başkalarını kimsite, qıyırsıta, zulümlük kıla kim? Kimnin kulunda küş şu? Mina koy vaqt küşsizler, küşlerini sügüp yürüyler. Bırak ayta, da on takoy, da on sikoy deyim. Aytam, brat, ya smatrю na tebe, izvini, konечно. Если бы у тебя такая власть была, ты бы еще хуже был бы. Дем тегін. Шоға көре, біз күп вақытта ярата біз сүгірге. Өзі біз алар халінде болсақ, Аллах сақласын. Шоға көре, мұхтарым жемағат, қызғаныш бүгін. Biz kurabiz, eğer de cemgiyette yongırasa, kulakka işitilsenin de sözler, naçalnik, naçalstvo, minister, direktor, şinovnik, deputat degen sözler yongırayken, kişilerin kungilinde yeşkına nindi hisler uyana? Ha? Kızganışka korşu, yakşı hisler tügül. Kızgan, hem imamlar, hazretler de kızganış, mulla degen sözler de, nişaptır eli ol, neden çıkalmay? Elbette cemaat, jitekşi bulup, bütün kişiye yakşı bulup bir gavur. Ama jitekşi kişi özünün gadilligine, kişiler bilen bulgan münasebetine ayrıca ihtibarlı bularga deyiş. Jidi türküm kişiler kıyamet gününde Allah'ının garış kulegesinde kunak bulaşaklar. İn birinci kim neydi? İmamun gadil dedi. Jitekşi, gadil jitekşi dedi. Şu an kura jitekşiga gadil bolu, jitekşiga yakşı bolu bik ağır. Ama savabı da, əjri de, hamanın neticesi de kub. Şu an kura cemaat, hatta jitekşi Müslümanını da kişiler yaratırga deyişler. Ol yaratırga deyiş, onun için izgi dua kılırga deyişler. Bugün, eğer de uyuşmada jitekşi yana maşina alsa, jitekşi biraz bayıp gitse, bütün insanı tutunası görür. Aa, bizden sırtka bu bayıp yatamın, deyip tıklayıp, deyip, deyip. Fudayl ibn Uyyad. Allah'ın rahmetinde bulsun. Nerse dedi? Eğer de mina uz gümürümde bir müstecep dua birilse dedi. Allah'ı tağaladan kile ferişte hamayta. Fudayl dedi. Sena gümüründe bir dua birildi dedi. Peygamberlerge birilgen kibik. Bu duğan kabul bulaşaq dedi. Kim işin kılam dedi? Jitekşim işin kılaşaq mı dedi. Çünkü anın tüzüklüğü bütün cemgiyatını tüzete dedi. Ne şuna kura cemağat jitekşi kişi de, Müslüman kişisi ol gadil bulurga. Hem anın kul astındağı kişiler anın için izgi dua kılarga deyişler. Avf ibn Malik radiyallahu anhu tapşıra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytı: "Hıyaru a'immetikum." Sizning arağızdagı jitekşilerinizin en hayırlıları dey. "Ellezine tuhibbunahum ve yuhibbunakum." dey.
Kimler sizni yaratalardı, hem kimni siz yaratasızdı. Лучшие руководители среди вас, деді, сказал пророк саллаллаху алейхи ва саллям, это те, которых любите вы, деді, и которые любят вас, деді. Шоған көрі жетекшіні, аның қол астындағылар яратырға тиіш. Аны дұс көріп, хам ол аларны да, ненавижу я вас, деп, әйтерге тиіш деп, әй, ол аларны яқын әйтерге, чүнки Аллах аларының үстінден қойған. Әгер де түре өз халқын көре алмай екен, ол халықны нешік қайғыртсын? Нешік оларның тұрмышын түзетсін? Шоға көрі нәрсе дейді, алар сізіні яраталар, сіз аларны яратасыз дейді. Ва юсаллуна алейкум ва тусаллуна алейхим дейді. Сіз алар үшін изгі дұға қыласыз дейді. Хам алар сізнің үшін изгі дұға қыла дейді. Сіз аларға дұға қыласыз, алар сізге дейді. Ва ширару аиматикум, сіздің арағыздан ең яман, найхудший руководители среди вас дейді. Нәрсе дейді, табғадунахум ва ябғадунакум дейді. Вы ненавидите их дейді. А вы ненавидите их. Вы ненавидите их, они ненавидят вас. Арагыздан иң яманнар. Сиз аларны көрә алмыйсыз. Алар сизне көрә алмыйды. Ва талъанунахум ва ялъанунакум. И вы проклинаете их, и они вас проклинают. Нашоа Куран мусульман җитәкче булса да, аның гаделлеген күреп, аның тырышлыгын күреп, аның кайгыртуын күреп, аның кул астындагылар аны яратырга аны хөрмәт итәргә тиеш. Һәм җәмәгать сүземне ахырында шуны әйтәсем килә. Мусламан кешесе, әлбәттә ул Аллаһның ризалыгы өчен тырыша. Аллаһ ризалыгы өчен эшлә, әмма ләкин бер кашанда мин Аллаһның ризалыгын алам дип, кардәшләреңнең ризалыгына, кардәшләреңнең сиңа булган мөнәсәбәтенә тикереп карарга ярамый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Әнәс ибн Малик тапшыра, бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям сахабәләре белән утырганда бер җиназа үтеп бара. Берәү үлгән. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бу кем дип сорый. Мин дирәк кеше иде бу ди. Шуннан соң, а ул ди машалла, Аллаһны хаманың илчесен ярата иде ди. Шунда яхшы хәйерле кеше иде ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аңа тиеш булды, аңа тиеш булды диде. Шуннан соң икенче бер җиназа үтә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аның хакында кешеләрнең ишетте, а бу бит шунда иде. А бу бит шунда, ягъни хәйерсез кеше иде ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аңа тиеш булды, аңа тиеш булды диде. Шуннан соң сорадылар, нәрсә тиеш булды? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ким хакында яхшы әйтсәгез, аңа җәннәт тиеш булды" ди. "Ким хакында нашар әйтсәгез, аңа җәһәннәм тиеш булды" ди. Сез Аллаһның җирдәге шаһитләре, сез Аллаһның җирдәге шаһитләре, сез Аллаһның җирдәге шаһитләре ди. Шуңа күрә без үлгәч, әгәр дә безнең арттан кардәшләребез алхамдулиллаһ, мәчет тынычланды бу үлгәч, алхамдулиллаһ матурланды тормыш дип калалар икән. Демәк, без хәйерсез кеше, һәм безнең урыныбыз утта булачак. Әгәр дә без киткәч, безнең арттан безнең кардәшләребез, машалла, кара нинди бабай иде. Машалла, кара нинди кардәш иде бит ул. Машалла, безнең мәхәлләбез ничек нурын югалтты шул кеше киткәч дип, хәйерле сүзләр әйтеп калсалар, бу безнең җәннәткә керүебезгә сәбәп булачак. Шуңа күрә Раббым Аллаһ безгә үзара илфат, мәхәббәт бирсен. Безгә үзебезгә дә кешеләр белән бергә булып, кай вакытта безне кимсетсәләр дә, кай вакытта безнең хакыбызга керсәләр дә, безгә карата дорфа булсалар да, Аллаһ ризалыгы өчен сабыр итеп, Аллаһ ризалыгы өчен гафу итеп, бергә булырга насип итсен. Һәм башкаларга карата да безне Раббым дорфалыктан, әхлаксызлыктан сакласын. Баракаллаһу ләнә ва ләкум фил Куръанил азим ва нафа'на бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуваль гафурур рахим.